һәм Азат Кәримовлар. Әйе. Жыр. Шигърият тамашачы. Мәхәббәт. Ирекле мәхәббәт. Алан сакласын. Музы шаяны буламыз, яме. Кырдыйда. Кирәк күрмәсен бу. Болсын. Жыр. Әлбәттә. Яратылу. Син бигрәк. Бик авыр сорау. Яратудыр җиңелрәк. Авыру. Ялган. Икенче әниебез. Жир матур, жир güzel, divanı kadirlep sirlerin aşkına. Dert tulla günelim, barsın da kulirge aşkına. Jir matur, jir güzel. Birine җитә димме? Dert tulla Hazır kafa итегез, азгына аттыгыңызлар белән. Кара әле. Ирекле мәхәббәт турында. Мен сез яхшы җавап. Ни в коем случае, бу бер дөрес әйбер түгел. Моңлы җыр тыңлаганда. Кино карасам, театрда, спектакль карасам, берәр әсәр укысам да елыйм. Алинәгә килгәндә, Алинә татар эстрадасында булган, Рәсәй эстрадасында булган дип әйтсәң дә була, бик күп артистларны тәңгәл китереп пародировать итә белә. Дип уйлый Азат. Азат үз куллары белән яхшы сыйфатлы әйберләр ясый. Игезәк мин бар тик, игезәк. Бөтен игезәкләр дә шулай. Изге гамәлләрдә Балаларда кояш чыгышы ошый. байышы. Иҗат ягына килгәндә, уңышу, әгәр дә синең иҗат җимешеңне, мәсәлән, югары бәяләсәләр. Яхшы кәеф